Бүген Азнакайның 7 үсмере олы тормышның төп документын алды. 14-ні тутырган яшь Азнакайларга аны яңа ачылган ЗАГС бүлегендә район башлыгы Марсель Шайдуллин тапшырды. Документа в вашей жизни. У вас уже начинается взрослая, очень ответственная пора в жизни и вылетами нашей страны, нашего города. Это вот самое главное в преддверии праздника. Азнакайны сезгә күтәрергә алда берсе. Накануне, 23 февраля, День защитников Отечества. А тут все, почти большинство мужчины. Есть, которые отслужившие, те, которые уже служили, те, которые еще будут служить. Поэтому... Тантаналы күннәрегез соңгысы булмасын. Bundan altayında sizin mektep attestаты, bundan yukarı okul yurtunun attестатларын ulaşsanız var. С таким знаменательным красивым днем, с вручением паспорта гражданина Российской Федерации. Будьте достойными гражданами Российской Федерации. Будьте здоровы и счастливы. Меня зовут Мухаммед Усамат, учусь в 8 классе, пришел на вручение паспорта. Постараюсь оправдать ожидания своих родителей и учителей. Biz indi bugün ulu tantanaga килдек. Менә яңа бинада, ЗАГС бинасында без менә шушы балаларга, менә үзебезнең Азнакай балаларына таныклык документ тапшырабыз. Бу инде беренче документлары аларның. Без инде аларга уңышлар телибез. Без инде Бердәм Россия партиясыннан бүләкләр әзерләдек аларга. Һәр менә шушы тантаналарга инде без килеп, инде үзебезнең өлешләребезне кертәбез. Балаларга уңышлар телибез. Бишлегә генә укысыннар. Бу документ аларга бик беренче документ бик кирәкле булсын.